Cuma maçını yangından dizi bizde. Küp mareki şaldılar. Kılaytale kabul etsin de elbette. Представляете, мына киләйделәр кар тәбиләр, мына куллары шулай калтырый, яулыктан бәйләгән акчаларын чыгарып шул мәчеткә дип бирделәр. Понимаете, шул акчаны дизергә. Вот аларга 200 елдан да бит күбрәк акмәчеткә. Кайсы урамда улайса урнашкан? Мына Бера урамында. А? Бездән ерак түгел. Юк, аны урамларны карап чыктым, анда Джалил урамы, Казанский дигән бар тагын иде. Джалил урамы, а параллельно Бер урамы. А, Берда булдымы? Юкмы? Үч мәчетне узып киттем мин Карабанда. Берсе не красные, берсе розовые, что ли, нәрсә мә? Кара мәчет. Караны карады, а? Үзәк мәчетне үтегез. Ак мәчеттә сез булмадыгыз. Анда табличка язылган, что мына бу мәчетне күтәрер өчен мына ул весь халат булган иде, шундый хәлдә Емерек хәлдә хөкүмәт безгә аны бирде татарларга. И ул күпме кем киш салды. И Казандан да бик күп киш салдылар. Әйтәм же мына урнаса җәннәттә булсын. Роберт Минуллин бик күп киш салды. И вот шунда инде анары әйтәдерде, юк, бу кирәк ярдәм итәргә, бу егетләргә. И мин Тимир Шарипович әйтте, ярый калдыр, мин уйлармын. Вот кемнедер тапкан, и бире килде, бер прораб килде Казаннан. Алар акча бирмәде, акча бирмибез, ә менә китерәбез, прорабны китерәбез. Хәммәсен монда, менә төзидер бу мәчет. Вот, и бер Марат исемле аннан егет килгән иде, монда ул бер иш ай торды Астраханда. Әйе. Вот. Мин хәзер менә адашмасам, миңа калса 30 мы, 35 миллион акча бирде Татарстан. А шул мәчетне күтәрер өчен акча. Шуна мен мына хирургада әйттем, әйтәм, ил кунагыбызны ак мәчеткә, чөнки анда мына күпме кеше алдылар мына Астрахан татарлары. Шунда мактап рәхмәт әйтсәләр, ал Казанда карыйлар бәрбер. То есть без бик рәхмәтлебез. Казан татарларына, Тимир Шариповичкә. Вот Аллаһ саулыгын бирсен. Күп-күп еллар яшәргә нәсип булсын да. Вот, потому что алар бик күп кеш алдылар, шул ак мәчетне күтәрер өчен. Алай битараф калмаган өчен рәхмәт инде. Да, вот рәхмәтлебез. Рәхмәтләребезне белдерәбез. Алар шул аларга без аны ядебездә тотабыз, без аны хатырлыйбыз, шу менә Казаннан шундый авыр вакытта качан адам же ул әйтте, или аны менә төзибез яңадан, или бульдозер хар китерәм дә и тигезләтәм. Бушка тиге торган инде ни итеп. Анын иске ниләре материаллары калдымы? Иске анда совет заманында анда склад иде, аннары швейный цех иде, аннары тагында склад булды, аны инде весь сүткәннәр тигендә перегородкалар куйганнар, монда сүткәннәр тигендә бызганнар. Понимаете, вот шундый хәлдә. Шундый инде менә хәлдә безгә аны кайтардылар да. Региональное духовное управление мусульман Астраханской области. И вот одним же реке ел, вот реставрация барбуда. А мне сюда барма, Габдулла Тукай, кайсы жерлерде болып шыккан, анда бір табличка, нәрселер, юк манда, койда конкретно булган мында, кайсы гостиницада, айтыгы кунакханада яшаган, кайсы урамда йөргән, анды мәгълүмат юкмы сездә? Мына дөресне әйткәндә, да, мин ишеткән идем. Әйе. Мына мәрхүм әнием әтәйде, татар базарда анда мына шундый карусель бар иде, да? Ул бесприводной иде, аны мына берничә шундый пахалван кебек егетләр аны әйләндерә иделәр, ә балалар утыра иделәр дә көдерә иделәр мына шул каруселдә. Мына шунда ул әтте мәрхүм әнием әтәйде, Габдулла Тукай да шунда булган. Анар мына театр юного зрителя бар же, анда же татар театры иде. Театр безнең даже рәсеме бар, күрдегезме, юкмы? Мына безнең үзәгебездә аны театр Вулкан иде. Әйе. Вот. Парашунда да ул булган, театр Вулканда булган. А кая мына туктаган биредә, кая торган, мына сез бер мәҗбүр хостелда, кая утыр белмим мен аны. Бәлки белүчеләр бар, Сирур Алиевна белмим. А нәрсә булды? Татар театрын кайсы елларда яптылар? Менә мәсәлән, бит Оренбурда ябылмады ул, ә сездә ябылган кызганычка каршы. Ул ябылмады. Белмим. Нахак бәлә сөйли алмыймын да. Ну ул янды. Ә ни өчен янды? Алла белә. А. Янды ул. Ие, ул кайсы вакытта менә шул. Мен беләм инде.
Ани чекинден, ани зат болды. Анса, ие, анда, ие, анда, анда, не, сайыр, сайыр, тыгы не, шунды, тыгы не, сыры тебе айтырга булай, хасат, сайыр, шунды, нега яналар алар. Мархум Атай, анын тусты, этот, Алыков, Абдрахим Алыков, мархум, урлар, дженнетте болса. Вот ул, шул театрда артист был эшләгән. Вот, представляете, мына миңа шундый бәхет әмә минекенә. Атайдан сорадым, атай мине таныштыр аны белән. Ә мин мына кичкенә кызымны йөретә идем, мына бар иде бездә шундый Нур ансамбле, татар теле, татар рух гадәтләре, тоже мәрхүм булды инде Милура ханым Яваева да. И вот ул мине таныштырды, мына шул Абдрахим абзи белән, Алыков. А ул театрда артист булып уйнаган. А мин аны укыган идем газетта, анда бер шундый момент булган, бер шундый. Ул уйнаган красноармеецны. Әйе. Вот. И бер кыз белән шундый, ну, мөхәббәтләре инде булган всё. И аны белогвардейцлар тоталар да и аталар аны. Вот. И ул әйтә, вот мин аттылар ди мине, мин егылдым ди, да, театрально. И ишетәм ди, что-то кычкыру затта залда. Кемдер кычкыра, бакыра, что-то аттым ди. Наверное, күрәсең, бик яман уйнаганмын ди. Әйе. Оказывается, понимаете, что так случилось? No. Оказывается, бер хатын, да, за тереге усалланган и чуть не разрыв сердца был. Прошла его иноганна. Представляете, да? Да печенок проняли. Да, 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 да. Вот шла. Ерягина тиген. Ерягина тиген, да, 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 да. И карета чакырдылар, и все, спектакль туктаттылар, а потом шел урыннан тагында заново башладылар. Прям целые овации устраивали, да. Вот что на меня сюля дышал, мне мархум Абдурахим Алыков. Алар бит кайсылары шын күңелдән уйный бит. Әйе, алар кеше соңдан ничек тетренеп кала үзләре тиге актёрлар. Әй, образга керә дә. Әйе, әйтерсең ул менә шын да шын да шулай. Менә шушы тормыш белән әйтерсең торадыр. Әйе, әйе. Менә шушында кеше кебек дә. И вот ул әйтә, вот шундый там дөрес мәгълүм әйтә, да, вот дөрес шундый хәл булды ди дә. Мин менә 93 елда узганда аны Кавказга барган ик инвалидлар белән мин алар белән журналист буларак шунда бардым. Монда безне җитәкчеләр бер грамота тапшырды безгә, что посетил Грация, тегеләрне садип, шунасын бер кибеткә барып кара икра алдым инде, шу китте дә калдык шунда. Әйтәсем килә, менә мин Астрахань мондый ягымлы, яхшы икәнне мин белмәдем, шундый кешеләре бик ачык, йомшак сөйләшәләр, нитәләр. Біздің әлі южный народ сөткен ашық көңілі. Хатта шоферлар да мінә мен видео түшірем, алар тоқтап тұралар. На противоположной стороне снимаю что-то, алар көрәләр да тоқтап тұралар, тік түшірсін дейд. Мен неге зебраға басам, шулық тоқтайлар. А Татарстанда келесің зебраға басасың, көрсетесің, әне знак, мой право преимущество перехода, мінә зебра. О, сіңа сигналит, мінә көрсетем, мінә көрмейсің, сюга сені ақырып, материться, нәрсе аймыш дейд. Вот до чего он доходит, мне там. Ничего рад уже видео гайд там шлай, и от сызлар. Мне мид, мда. А як бас так ше шулок тук таптралар, шулок тук таптралар. И мне юм шахрах силе шелер автобус закид парас. Чем помочь тип тралар мне кшлер. Рахмет. Нинди милля ты был масна лар, хар кайси ярдам и тип тралар шутся. Астрахан кшлер бик ашак кам. Меня буган инде ашка шакрлар. Я шунда куран ухрга. Ну, не все такие диган было метам, но в большинстве у вас народ очень приветливый метам. Йок, у нас сез биг дырыс айтасыз, у нас сез читтен килдегез көрәсез. Айе. Мен мына кашан Казанга барган идем, да, мына шул мәчет. Айе. Бірнеше тынап, бір беш алты тынап Казанга барган идек, да. И шунда бір тынап аттым, айтам, сез айтам, инде ай битмәгез, да. Но мына Астрахан татарлары, мына сез дырыс айтыгыз, алар ашыграк. Ашыграк, ашыграк. Шотланалар, ашқа үртелер, мені уж неше жерге шақырдылар. Қунақ деп, шотланып, апаралар, алпылған кішіге рахмет айтылар деп, қунақтың алпылған үшін деп, шотланалар деп. Ансы дұрыс міне, Қазандан да йоқ, Қазанда йоқ. Татарстан шахарларында мен әлі бұрақты айтқаным, Грузияны ұзып кеткенек, уақ шахарлар, зор шахар, мен айтам, чем крупней народ, тем сволочный народ дедім. А анда шуна қорамастан Астрахан алар все-таки не ұршайт бұшты исключение, из правила видно все-таки. Ашығырақ, вот бик дұрыс өз айтыгез. Ашығырақ. И мен де уақытын айтқан едім, да, то же самое. Ашық көңілі алар, ашық көңілі. Алар не, шулай нешіптір міне сені құрмет етелер, особенно біліп алсақ, қонақ айтқанны,
көріп тұралар. Вот.